Хайырлы иртә, Татарстан дәүләт телевидениесенең яңалыклар чыгарылышын башлыйбыз. Студияда Гөлназ Ибрахимова безнең бүгенге чыгарылышта. Бәйрәм бүген 12 декабрь Россия Федерациясе Конституциясе көне илебездә мөһим дәүләт бәйрәме буларак билгеләп үтелә. Шишмәнең сөт елгасы Актаныш районының Шишмә агрофирмасында тәүлегенә 14 тонна сөт савалар. Безнекеләр җиңүче төрле милләт халык әкиятләренә нигезләнеп эшләнгән Идел буе батырлары нәфис анимацион басмалар сериясе Россиядә елның иң яхшы нәширлек проекты дип танылды. Чыгарылышыбызны һава торышыннан башлыйбыз. Бүген 12 декабрьдә чагыштырмача салкын һава торышы саклана. Җил көньяк көнчыгыштан. Көндез 19 градус салкын, юлларда урыны белән бозлавык. Бүген 12 декабрь Россия Федерациясе Конституциясе көне. Әлеге дата илебездә мөһим дәүләт бәйрәме буларак билгеләп үтелә. Шул уңайдан Республика халкын Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшин котлады. Моннан нәкъ 30 ел элек 1993 елның 12 декабрендә Россия дәүләтенең язмышын хәл иткән вакыйга булды. Аның күп гасырлык тарихында беренче мәртәбә бөтен халык референдумында яңа Россиянең төп законы кабул ителде. Иң югары юридик статуска ия булган 1993 елгы Конституция Россия җәмгыятенең төп кыйммәтләрен, гражданнар хокуклары һәм ирекләренең үзгәрмәс хәлен, дәүләт бердәмлеген һәм территориаль бөтенлекне саклауны, идеология күп төрлелеген, ирекле сайлауларны ышанычлы беркетте. Заман таләпләренә җавап биреп, 2020 елда Россия Федерациясе президенты Владимир Путинның башлангычы белән бөтен халык тавыш бирү йомгаклары буенча төп законның яңа редакциясе кабул ителде. Кадерле ватандашлар, ышанам ки, Конституция нормалары һәм нигезләмәләренә таянып, уртак максатларга ирешүдә бөтен көчебезне берләштереп, без ватаныбызны социаль-икътисади үстерү, яшәү сыйфатын югарырак дәрәҗәгә күтәрү бурычын хәл кылачакбыз диелә Татарстан дәүләт советы рәисе Фәрит Мөхәммәтшинның котлавында. Тагын 2 көннән Владимир Путин туры элемтә барышында елга йомгак ясаячак. Быел тарихта беренче мәртәбә туры элемтә матбугат конференциясе белән берләштерелгән. Президентка сораулар телефон һәм СМС аша, социаль челтәрләр һәм видео буенча кабул ителә. Миллионнан артык сорау инде алынган. Сорау бирү тәртибен Мәскәү Putinga.ru сайтында ачыкларга була. Мөрәҗәгатьләрне эшкәртү үзәге мәгълүматларына караганда, сорауларның темалары социаль сәясәткә, пенсияләргә, ташламаларга, икенче урында сәламәтлек саклауга, торак һәм торак коммуналь хуҗалыгына кагыла. Исегезгә төшерәбез, туры эфирда дәүләт башлыгы белән зур сөйләшү 14 декабрьдә узачак. Бүгенге көндә туры линияны күп белгечләр россиялеләр белән аралашуның иң нәтиҗәле ысулларының берсе дип саный. Анда эфирда яңгыраган һәр сорауга җавап бирелә. Белгечләр сорауларга җаваплар арасында Владимир Путин тарафыннан алда торган президент сайлауларында катнашу турындагы карар да бар дип раслый. Бу хакта ул узган атнада белдергән иде. Фикер булырга мөмкин түгел, миңа калса, бу бик табигый күренеш. Ул бердән-бер хәзер вакытта альтернатива миңа калса бернинди дә булырга мөмкин дә түгел. Чын лидер әлбәттә катнаша, әлбәттә без хуплыйбыз. Ватаныбыз язмышына битараф булмаган, кыюлык, батырлык күрсәтергә, ватаныбызны якларга әзер булучыларны батыр контракт хезмәтенә кабул итү үзәгендә көтәләр. Ул бер тәрәзә принципы буенча эшли. Контракт төзегәндә бер тапкыр түләнә торган акча күләме 195 мең сум, махсус операция зонасында булганда ай саен 204 мең сумнан башлап түләү каралган. Шулай ук Татарстаннан махсус хәрби операциядә катнашучылар 305 мең сум күләмендә бер тапкыр бирелә торган түләү ала. Ул бу ел 31 августыннан соң контракт төзегән хәрбиләргә бирелә. Указ 2023 елның 31 декабренә кадәр гамәлдә. Республика закон проектларының коррупцияга каршы экспертизасы турында сүз Дәүләт Советының матбугат конференциясендә барды. Бу һәм башка темалар турында парламент хәбәрләрендә алар белән Алия Галиуллина таныштыра.
Авыл халкының сәламәтлеген саклау төбәк парламентарийларының Идел буе закон чыгаручылары ассоциациясының 70-нче утырышында игътибар үзәгендә булды. Алар хастаханәләрдә һәм медицина үзәкләрендә булып, шулай ук үз төбәкләренең тәҗрибәсе белән уртаклашты. Татарстанны Фәрит Мөхәммәтшин тәкъдим итте. Мәрхәмәт милосердие хатын-кыз депутатлар берләшмәсе инвалидлык белән гражданнарның хокукларын яклау мәсьәләләре буенча чираттагы хатын-кыз игътибары кайнар линиясын үткәрде. Ул гадәттәгечә республикада кеше хокуклары буенча вәкаләтле вәкил Сәрия Сабурский катнашында узды. Есть более серьезные вопросы, связанные с обучением детей-инвалидов, с доступной средой. Очень много обращений связано с парковками для инвалидов непосредственно по месту проживания, во дворах. Мөмкинлекләре чикләнгән кешеләрнең хокукларын яклау мәсьәләләре буенча хатын-кыз игътибары кайнар линиясе инвалидлар декадасына туры китерелде. Алар опека рәсмиләштерү, картлык буенча хезмәт пенсиясенә югары теркәлгән түләү алу, дәвалау урыннарына бару өчен сәламәтлеге чикләнгән гражданнарны транспорт белән тәэмин итүгә бәйле. Мөрәҗәгать итүчеләрнең һәр кайсы төгәл җавап ала алсын өчен хатын-кыз парламентарийлар гражданнарның теге яки бу мәсьәләләрне җитәкләгән белгечләр һәм министрлыклар вәкилләре белән бергә кабул итте. Агымдагы елда хатын-кыз игътибары кайнар линиясе барлыгы 5 тапкыр оештырылган. Депутатларның игътибар үзәгендә балаларның җәйге ялын оештыру, мәгариф, өлкән яшьтәге кешеләрнең хокукларын яклау мәсьәләләре. Узган атнада парламентарийлар республика рәисе Рөстәм Миңнеханов белән бергә Буа драма театрының яңа бинасын ачу тантанасында катнашты. Тормыш монда булырга тиеш. Менә монда гөрләтеп мотор итүчеләргә насип булсын. Татарстан гөрләп торсын. Җиңүләр көтелә, бик җиңел вакытта яшәмибез. Әлбәттә, менә барыбер шушы мәдәният йорты, театр ул безнең халкыбыз өчен бик кирәк. Бу тамаша залын 400 урынга кадәр арттырырга мөмкинлек бирде. Яңарту мәдәни мөхит милли проекты кысаларында тормышка ашырылды. Театр по праву называют школой жизни. Театр ул тормыш мәктәбе. Хәзер шәһәр һәм труппа алдына яңа заманча бинага тамашачыларны китерү бурычы тора. Бу Буа халкы һәм театр коллективы өчен зур бүләк булды. Аларга зур уңышлар телибез. Шушы bütün кемнәр бу шушы мәхәббәт әкияти бинаны төзүдә катнашканнар, аларга барсына да башы ябыз, алар алдында труппа исеменнән, коллектив исеменнән һәм Буаны бүген бизи торган, Буаның түгел шушы безнең Идел аръягында булган bütün районнарның бер мәрҗәненә әйләнеп, гизек кашына әйләнгән шушы театр бинасы ачу инде булуы, ул аны берничә аңлату бик кыен. Республика закон проектларының коррупцияга каршы экспертизасы турында сүз Дәүләт Советының матбугат конференциясында барды. Масса күләм мәгълүмат чаралары вәкилләре сорауларына Законлылык һәм хукук тәртибе комитеты рәисе Шакир Яхудин, аның урынбасары Александр Чубаров һәм юстиция министры Рөстәм Захидуллин җавап бирде. Очрашу халыкара коррупцияга каршы көрәш көне алдыннан узды. Ул ел сайын 9 декабрьдә билгеләп үтелә. Татарстанда илдәге кебек үк коррупцияга каршы нәтиҗәле көрәш өчен ышанычлы норматив, хокукый база булдырылды дип ассызыклады Шакир Яхудин. Закон проектларының коррупцияга каршы экспертизасы аларны әзерләү, Дәүләт Советында карау, аннары мониторинг дәрәҗәсендә гамәлгә ашырыла. Закон проектларының коррупцияга каршы экспертизасы буенча Республика юстиция министрлыгы зур эш башкара. Агымдагы елның 9 айында Республика башкарма хакимияте органнары тарафыннан 1906 проект һәм 330 норматив хокукый акт коррупцияга каршы экспертиза үткәрелде. 5 проектта 15 коррупциялы фактор ачыкланган. Узган атнаның парламент хәбәрләре турында кыскача шулар иде. Тәҗрибәле кадрлар, заманча шартлар. Бүгенге көндә авыл хуҗалыгының бер генә тармагын да моннан башка күзаллап булмый. Терлекчелек юнәлешендә алдынгы саналган Актаныш районы Шишмә агрофирмасы да яңалыкларга йөз тотып эшчәнлек алып бара. Хәзерге көндә агрофирма нинди сулыш белән яши? Бу хакта алдагы язмада. Дилбәр ханым Хөрмәтуллина хуҗалыкта 40 елга якын эшли. Бүгенге көндә аның тәрбиясендә 47 баш бозау. Ул аларны бер айдан алып 3 айга җиткәнче карый. Süt düşürebilir indi, 3 yarımga jideleti. Süt düşürebilir irtelikli jıltabin taksida. Şol, onu salabilir, su salabilir jalası. Терлекчелек Шишмә агрофирмасының эшчәнлек алып барган төп юнәлеше. Барысы биредә 1350 баш мөгезле эретерлек исәпләнә. Узган еллар белән чагыштырганда агрофирма малларның баш санын арттыруга ирешкән.
Мул продукция алу үшін барлық файдалы маддаларга бай сыйфатлы тірлік азығы таләп ителә. Сыйырлар сөт бирсен үшін білгечләр кукуруз культурасы кирәк дип белдерә. Тәүлегенә элек 2 тонна сөт савылган булса, бүгенге көндә ул 14 тоннага җитә. Сөтне алар Алабуга заводына тапшыра. Синаш сила шашатып кына, аның өстенә ансыйып, бүген не алып булмай. Сөт савып булмай. Обязательно дозаша, кармараздатчиклар белән таратабыз. Тиешле ризык авызына кирип бара тирлекләрне. Шунсы бүген сөт ала торган. Параллель савым залы савымчыларның эшендә җиңеләйтә, маллар эшендә уңайлы. Сөт җитештерүчәнлекне мондый шартлар бермә-бер арттыра. Безгә аңлатылган технологияләрне бөтенесен дә башкарабыз. Анда теге сыерны саудың да чыккан түгел. Бөтен җылы сулар бар, җылы бүлмәләребез бар. Теләгән кешегә душ юынырга була. Барсы да үзернарында, Аллаһка шөкер, эшләребез җитәрлек. Барыбыз да тырышабыз. Бүгенге көндә инде бер сыерга 27-6 сөт савабыз. Малларның сәламәтлеген тикшереп торырга, күпме күләмдә сөт бирүләрен ачыкларга махсус җайланмалар ярдәм итә. Нәкъ менә алдынгы технологиялар барабәренә эшне нәтиҗәле итеп оештырып була ди агрофирма җитәкчесе. Алия Галиуллина, Альбина Султанова, Марат Саррахов, Татарстан яңалыклары, Актаныш районы. Эфирда яңалыклар программасы дәвам итәбез. Татар балалар нәшрияты проекты Милләтләр эшләре буенча федераль агентлыкның 7-нче Бөтен Россия иҗтимагый премиясе конкурсында җиңде. Рус, татар, марый, чуаш, удмурт һәм мукшы халык әкиятләре мотивлары буенча Идел буе батырлары нәфис анимацион басмалар сериясе елның иң яхшы нәширлек проекты дип танылды. Һәр халыкның әкияте аның үз телендә, шулай ук рус һәм татар телләрендә язылган. Китапның һәр кайсы буенча мультфильмда төшерелгән. Аларны китап тышлыкларында урнаштырылган QR-кодлар аша карарга мөмкин. Конкурста Татарстан Республикасы рәисе каршындагы татар телен һәм Татарстан Республикасында яшәүче халыклар вәкилләренең туган телләрен саклау, үстерү мәсьәләләре комиссиясенең проектны гамәлгә ашырудагы әһәмиятле роле билгеләп үтелде. Конкурска илнең 57 субъектыннан 252 гариза килгән иде. Мультфильмнарны Татар мультфильм берләшмәсенең рәсми каналында карарга була. Кайбыш районында ел әйләнәсе физик мөмкинлекләре шикле балалар өчен сәламәтләндерү, ярдәм һәм аралашу чаралары үткәрелә. Мәрхәмәтлек кичәләренең берсендә хәбәрчебез Мөршидә Җиһанда булып кайтты. Монда җыелган һәр кем бәхет төшенчәсен үзенчә аңлый. Әниләргә сабыйларның шат йөзләрен күрү, балаларга иптәшләре белән ярышта катнашу, кайберләренә сәхнә уртасында чыгыш ясау зур бәхет булып тоела. Безне жыл сайын шушында чакыралар. Без балабыз белән киләбез. Шушындый бәйрәм оештырган өчен рәхмәтем бик чиксез, чөнки минем улым бик көтә шушы бәйрәмне. Әгәр дә шулай инде безне улым чакырдылар дип әйтсәм, ул аны шатланып көтеп тора. Анда ди тәмне ашаталар ди, безгә бүләкләр бирәләр ди, матур апалар анда матур сөйлиләр ди, бик күңелле җырлыйлар, бийләр, үзем дә катнашам ди. Әлеге бәйрәмне көтеп алган Рәмилә ханымның улы Саматның күзләре тумыштан катаракта чире белән зарарланган, әллә ничә катлаулы операция кичергән. Сынауларга бирешми, бу юлы чиреген 4-5 билгеләренә тамамлаган. Я могу забыть в этом месте обо всех своих проблемах. Әлеге чараны уздыруны башлап йөрүчеләрнең берсе Җәмилә Сәгыйва балалардан да күбрәк шатлана. Ел саен махсус сценарий әзерли, төрләндерер өчен әкият геройларын да чакыра. Әгәр ата-анага шундый Аллаһ Тәгаләдән сынау булган икән, ул инде авырмыйча, авырсынмыйча уларны күтәрергә мәҗбүр була. Бу вакытта инде ата-ана сынмаска, сыгылмаска тиеш, бала өчен барсын да эшли. Biz bu балаларга булышу өчен Аккалфак оешмасы бергәләп, менә инде берничә ел шулай киңәштек тә, бергә шундый бәйрәм уздырырга булдык. Балалар, ата-аналар бу бәйрәмне көтеп алалар, алар өчен бүләкләр әзерлибез. Шулай ук менә иганәчеләр, аларга без бик зур рәхмәтләр. Малайлар, кызлар, кызлар. Мондый очрашуларда сәламәтлекләре шикле булудан тартынучан, уялчан балалар да сәхнә уртасына чыга. 7 класста укыйм, Мәлкә авылдан. Мин укыйм Иске Тәрбит мәктәбендә. Бик яхшы бәйрәм булды, бүлекләр бирделәр. Рәхмәт бик зур. Әлбәттә, сәләтне ачу беренче чиратта әниләр тырышлыгы. Үсә барган саен кайбер авыру балаларны тынычландырасы авырлаша.
3 малайым бар. Икесе укый, берсе инвалид малайым. Аңар әйтергә ярамый, бер сүз. Без чыкланып чыгып китә инде. Тумыштан авыру яисә сәламәтлекләре шикле балалар өчен өйдән чыгып махсус чарага бару, анда катнашу, аралашу үзе зур шатлык. Кайбыш районында яшәүче андый балалар һәм аларны тәрбияләүче әниләр аерым игътибарга алынган. Физик шикле балаларның әниләрен генә җыядырыйк, чакырадырыйк. Аннары инде уйладык та, мәйтәм, ник балалары белән чакырмаскасын. Балалары белән килсеннәр, матур итеп уйнатсыннар, теге бер-берсе белән күрешсеннәр дип, менә шундый теге кичкенәдән башланган бәйрәм бүген зур бәйрәмгә дип бәйләнде. Халкыбызның күркәм бер гадәте чәй табыны янында очрашып сөйләшү. Мәрхәмәтлек кичәсенә чакырылучылар тәм-томнар белән сыйланып, уеннарда катнашып, тормыш мәшәкатьләреннән азга булса гына да ял итеп ала. Бүген бөтен дә бәйрәм генә түгел, әтиянең жыл буе борчыган ниндидер сораулары булса, ниндидер мәсьәләләре булса, бүген аларга бу сорауларны чишергә һәм бу мәсьәләләрне хәл итәргә дип, ярдәм итәргә дип тә без шуңа күрә дә җыелдык. Бу кичә балаларга бик күп шатлыклы мизгелләр бүләк итте. Шуның өстәвенә барысына да район башлыгы исеменнән күчтәнәчләр таратылды. Мөршидә Җиһан, Владимир Юрков, Татарстан яңалыклары, Кайбыш районыннан. 27 ноябрьдән 15 декабрьгә кадәр татар әдәбияты көннәре бара. Аның буенча күп кенә кызыклы чаралар, якташ язучы шагыйрьләр белән очрашулар була. Шундый күркәм чараларның берсе Татарстанның халык шагыйре Мөдәррис Әгъләмов иҗатына багышланды. Алдагы язмабыз Зәй районыннан. Мөдәррис Әгъләмовның иҗатына багышланган чара Түбән Биш мәктәбеннән башланды. Иҗат әһелләре укучылар белән очрашып, якташ язучыбыз Мөдәррис аганың тормыш юлын, аның белән бәйле истәлекләрен барладылар. Мөдәррис Әгъләмов Түбән Биш мәктәбендә укыган, аның истәлегенә биредә музей кабинетта булдырылган. Тормыш иптәше Нәҗибә Сафина бергә гомер иткән елларын кичә барышында бик сагынып сөйләде. Зәй туфрагында Мөдәррис үскән, Зәйнең мөдәррисе бар. Мөдәррис гениаль шагыйрь. Biz suyun şağında Tuvay Tırakı'da gelip duraydı. O bitinde seyah, Zülfet'nin şiiri de var. İyi sen seyah dostum, neni gigant diyen. Kiskine böyle olan kure, neni gigant diye batagan idi. Karlar düşmü, karlar ştiktıra, diberen gelip iske götürler bizden neni ağlat yırtkına. Кунаклар Ринат Фәрдиев исемендәге татар гимназиясендә дә булдылар. Китапханә, музей кабинетлар белән таныштылар. Мәктәптә эшләп килүче балалар театры спектакль сәхнәләштереп күрсәтте. Мөдәррис Әгъләмовның бала чагын тасвирлаган күренеш тамашачыны таң калдырды. Мәктәп укучылары, китапхана хезмәткәрләре әдипнең шигырьләрен сөйләделәр. Чарада шулай ук Мәгариф идарәсе белән берлектә укучылар арасында Мөдәррис Әгъләмов шигырьләрен сәнгатьле дип сөйләү буенча бәйге һәм аның әсәрләренә ясалган рәсем конкурсына нәтиҗә ясалды. Район башлыгы Разиф Кәримов кунакларны сәламләп Түбән Биш авылы бер юлы 3 Тукай премиясе ияләрен биргән төбәк. Без моның белән горурланабыз диде үз чыгышында. Түбән Биш җирлеге безгә bir yola 3 күренекле шәхесне Абдулла Тукай исемендә дәүләт премиясе лауреатлары биргән талантларга бай җирлек. Аларның Татарстанның халык язучысы Рабит Батулла бүген килеп чыга алмады. Татарстанның халык шагыйре Мөдәррис Әгъләмов, Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты Николай Иванович Дунаев. Телебезне саклау, әдәбиятыбызны өйрәнү, язучы шагыйрьләребезне онытмау һәркемнең изге бурычы дигән теләк фикерләр җиткерелде. Адилә Борханова, Максим Майоров, Александр Тимофеев, Татарстан яңалыклары, Зәй районы. Күптән түгел Кремль сараенда 6-нчы Бөтен Россия танцы и пой Моя Россия фестивале узды. Гала концертта илебезнең күп кенә төбәкләреннән 1000-гә якын яшь артист катнашты. Алар белән бер рәттән Казан коллективы катнашып җиңү яулаган. Тулырак бу хакта актуаль әңгәмә сәхифәсендә Татарстанның халык артисты Шулпан Закирова сөйләр. Әңгәмәне Алия Галиуллина алып бара. Хәерле көн, Шулпан, исәнмесез? Менә инде Казан бию ансамбленең балалар коллективы Кремль сараена барып җиткән. Ничек булды бу, сөйләп китегез әле? Бу безнең өчен бик мөһим чара. Менә «Танцуй, пой, моя Россия» дигән бик зур Бөтен Россия фестивале үткәрелеп узды безнең регионда. Һәм сайлап алу этабында безнең коллективка ничектер күз салдылар да, күрәмсең балалар шагам, ләкин әзерлегебезне бәяләгәннәрме, шулай иттереп
4 коллектив сайланып алынды біздің регионнан. Ол да болса 3 хореографик училищесі һәм 4-шісі біз. Һәм нәтижелерін менә Кремль сарайында ясадылар. Біз өзіміздің 80 балабыз белән җыелып Кремль сарайына бардык. Һәм шунда бик матур чыгыш ясадык. Төрле коллективлардан коллективлар, бик мактаулы исемле коллективлар, мәсәлән, Мәскәүнең үзеннән генә бик Игорь Моисеевның ансамбльның студиясы тәкъдим ителде, Гжель ансамбльны һәм Мариэлдан коллективның студиясы бар иде, Кострома, Тамбов һәм Чечнядан хәтле килеп җиткән иделәр. Менә шулар арасында безнең коллективыбыз да чыгыш ясады матур иттереп. Ярый, менә сез сайлап алу турлары турында сөйләдегез. Аңа әзерлекләр ничек барды? Менә сез ул биюләрне махсус әлеге бәйгеләргә әзерләдегезме дип әйтик. Билгеле инде сезнең коллектив бик тыгыз графикта яши дип әйтик. Теге бәйге арты бәйге, конкурс арты конкурс, фестивальләрдә катнашасыз. Теге бер фестивальдә катнашканда икенчесендә дә чыгыш ясарга өлгерәсез. Ничегрәк барды монарга әзерлек? Беләсезме, моны аерым әйтеп китәсем килә. Бәлкем бу безнең 20 еллыкның нәтиҗәседер. Чөнки менә төрле профессиональ уку йортлары арасында безнең балаларны шуларга тиңләп сайлап алганнар икән. Димәк, шул ничә ел дәврендә без дөрес юнәлеш, дөрес әзерлек алып барганбыз. Укытучыларыбыз, тәрбиячеләребез тырышып эшләгән нәтиҗәсе бу. Безнең Россиядә бердән-бер профессиональ журналыбыз бар, балет журналы. Менә Кремльдә 22 чыгыш ясаган коллектив арасында бары тик 3 коллективка гына менә шундый хыял, мечта дигән приз тапшырдылар. Һәм менә шул 3 коллектив арасында без туры килдек. Беләсезме, ул безнең өчен нинди зур бәя? Чөнки калган икесе ул урта уку йорты. Училище, хореографик училищелар арасында безнең студия тиңләнгән икән шул премия. Ул безнең өчен зур бәя. Ул бит менә бу балет журналының профессионал экспертларының нәтиҗәсе хәл итү. Менә алар безне шуңа тиң күргәннәр икән. Искиткеч без шатландык. Бу бик зур дәрәҗә инде, шулай бит. Аннан соң менә алга таба планнарыгыз турында да сөйләп китсәгез, артык булмас дип уйлыйбыз. Чөнки сез бит инде һәр вакыт теге эзләнүдә, һәр вакыт яңа бәйгеләрдә катнашырга, алга таба карап яшисез дип әйтәсез килә. Көндәлек әзерләнү ул һәрбер бәйгеләргә ул көндәлек тормыш. Менә чыгышларсыз, бәйгеләрсез үсеш тә булмас. Үсеш тә булмый, нәтиҗәсе дә булмый. Ләкин менә араларында менә шундый нәтиҗә, балалар безнең Кремль сараенда чыгыш ясарлык итү. Анда хәтта күп хөкүмәт коллективлары да барып җитә алмый. Инде безнең шатланганнарны күрсәгез, әти-әниләрнең шатлыклары аларга күбрәк тә булды. Ахыры миңа калса, балалар бәлки аңлап та бетермиләр кая барганнарын да, ләкин инде ата-аналар ничектер бүтәнчә карый башладылар әлбәттә безгә. Бу инде ата-аналар гына түгел, инде бүлдереп әйтәм, бөтен Татарстаныбызга зур горурлык бу. Горурлык, әлбәттә. Без бит нигезендә үзебезнең сәнгатебезне, татар халык сәнгате, бөтен дөнья халык сәнгатесе үстерү өстендә эшлибез. Балаларда менә шул сәнгатькә мәхәббәт үстерү, мәхәббәт тәрбияләү һәм алар өчен сәнгатьне күреп, белеп, тоеп үсә торган балалар булсын дип тырышабыз. Менә бу бәйгедә, бу фестивальдә, шундый зур Россия күләм фестивальдә сезгә бәхет елмайган һәм алга таба да шушындый уңышларыгыз булып торсын, сезне сөендерерлек, балаларны сөендерерлек, ата-аналарына зур сөенеч, горурлык булып торырлык. Һәм дә инде барлык Татарстаныбызга шундый зур терәк, ышаныч, милләтебезне үстерүдә зур өлеш керткәнегез өчен зур рәхмәт сезгә. Рәхмәт. Амин, шулай булсын. Балалар шатландырсын безне. Аларга карап безнең тормыш яктыра. Хөрмәтле телевизор караучылар, берничә минуттан эфирыбызны хәерле көн Татарстан тапшыруы дәвам итә. Бүген тапшыруга Нур хатын-кызлар социаль тәкъдимнәр ассоциациясе җитәкчесе Айгөл ханым Хәйруллина килүе көтелә. Без яңалыклар иҗат төркеме. Бүгенгә саубуллашабыз. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклагыз. Исән, имин булыгыз.